Жиыл диктантының сұраулары бик қызық. Менә бу жиыл диктантында қатнашып, бу сұрауларға икеләнмейше җавап беру өчен әлбәттә яңадан бер кабат укырга кирәк булган икән дип утырам әле үземчә. Аны карарга кирәк булган дип. Менә кызык өчен генә әйтәм, мәсәлән, Муса Җәлилнең төрле әсәрләре бирелә, төрле шигырьләр, иш шигыры бирелгән. Шул иш шигырьнең берсе нигезендә анда дүрт җавап каралган. Мабит дәфтәреме бу дип дисе, мин шуннан да мабит дәфтәремне яздым. Мин үлем дөрес дип, чөнки 50-нче елда литературный газетада басылып чыккан беренче шушы ничек дип әйтим инде чыккан иде. Аннан соң яңадан яш белорус партизаннары Марат Казей белән аның сеңлесе алар турында. Гомумән кызык, аннары дорога жизни, кайсы шәһәрдән кайсы шәһәргә ничек итеп рек барганнар, аннары кайсы шәһәрдә, менә мин исемә төште 21-нче елда Самарда шулай укылган иде, кайдыр хәбәр бар иде аның турында. 21-нче елда мемориаль куелачак Самара шәһәрендә, анда 179 генералга һәйкәл куялар, бөтенесе дә шул җирлектә безнең Приворский округ җирлегендә күмелгәннәр. Гомумән сораулар күп. Бәлки аларның башына дөрестә җавап бирмәгәнмендер, ярар, мин инде монда ега бирүче түгел. Иң мөһиме минем катнашуым һәм аның теләге булуы. Шуның белән без, ничек дип әйтим инде, яшьләргә үрнәк булырга тиеш. Бөтенесен белсәң бит кызык түгел, белмәгәндә булырга тиештер. Онытканбыздадыр инде, хәтердә нашарлана. Рәхмәт, рәхмәт.